Жырлап яшигелі, гүрләп яшигелі, біздің өмір яңа башлана. Алға бар, артқа hiç қарама, хисләріңді җилгә ташлама. Жырлап яшигелі, гүрләп яшигелі, біздің өмір яңа башлана. Шау шешекте тұрсын өмірлер, ауыр шерден Раббым сакласын, қайғы желі ішіп қақмасын. Алға бар, артқа hiç қарама, хисләріңді җиргә ташлама. Жырлап яшигелі, гөрләп яшигелі, безнең өмір яңа башлана. Алга бар, артка hiç қарама, хисләреңне җиргә ташлама. Жырлап яшигелі, гөрләп яшигелі, безнең өмір яңа башлана. Şaftan yaşa kalıksın, bәхетләрне каршылап алыксın. Алга бар, артка hiç қарама, хисләреңне җилгә ташлама. Жырлап яшигелі, гөрләп яшигелі, безнең өмір яңа башлана. Алга бар, артка hiç қарама, хисләреңне җилгә ташлама. Жырлап яшигелі, гөрләп яшигелі, безнең өмір яңа башлана. Жырлап яшигелі, гөрләп яшигелі, безнең өмір яңа башлана. Безнең өмір яңа башлана. Татарстанның ат қазанған артисті Фируза Сибғатуллина. Исәнләрмесез, хәлләрегез ничек? Аллаға шөкер, безнең дә Аллаға шөкер. Ниһаять безнең бу концертыбыз бүген була. Шуңа күрә инде сезгә үземнең яңа җырларымны, сезгә таныш булган җырларымны җырлап китәм. Минем белән бергәләшеп, күңелләшеп, җырлашып, биешеп утырабызмы? Рәхмәт яусын, сөйләштек. Хәзер сезгә таныш булган җырларның берсен тәкъдим итәм. Кайтам әле туган якларыма дип атала. Бергәләшеп җырлыйбыз, күңелләшәбез, сөйләштек. Ярыймы? Alın ışırlar,
рәхмәт ясын. Бұл залда бүгін менің якташларым, туғанларым, ауылдашларым, райондашларым бик көп. Бұларға тиге шулаймы, дұрысмы? Барыңыз дамындамы? Аллаға шүкір. Міне Қозанға хәйлеп келіп күрешкәстен ул шуннан да зор бәхет булмастыр име. Шуның өчен инде мин дә үземнең җырымны сезгә тәкъдим итәм. Бергәләшеп җырлыйбыз. Искә төшереп алыйк шушы җырыбызны. Туган җирем шөпрәлем дип атала. Yumuşak jillerine bir bele yaş dağları, şu dağlarda irgelenip sayırsam bu kaşların. Tuğanı jirime şüpherelem, düşlerime girelem, şiddege bağlalarına sildanatma hele. Tuğanı jirime şüpherelem, düşlerime girelem, şiddege bağlalarına bezne anatma hele. Ağlamın yollarında kaldı balaşakta kızlarım. Şu kızlarını min sağlanıp kayıtlı sayın kızlarım. Tuğanı jirime şüpherelem, düşlerime girelem, şiddege bağlalarına sildanatma hele. Tuğanı jirime şüpherelem, düşlerime girelem, şiddege bağlalarına bezne anatma hele. İster koldan varmanı üzerine tartıp dıra, baydığız avulga deyip şuşumlar şatıra. Tuğanı jirime şüpherelem, düşlerime girelem, şiddege bağlalarına sildanatma hele. Tuğanı jirime şüpherelem, düşlerime girelem, şiddege bağlalarına bezne anatma hele. Sağan sayın eşesini dile salkını sular, sağınamın su boyların amasıyla uyularım. Tuğanı jirime şüpherelem, düşlerime girelem, şiddege bağlalarına sildanatma hele. Tuğanı jirime şüpherelem, düşlerime girelem, şiddege bağlalarına bezne anatma hele. Şiddege bağlalarına bezne anatma hele. Bezne anatma hele. Bezne anatma hele. Татарстанның Қазан артисті Фируза Сибғатуллина. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, сәлам уникс. Ай рәхмәт килгәнегез өчен. Инде бу кадәрле борчуларын күрсәгез, белсәгез Фирузаның ничекләр чыгарым икән. Бигрәкләрдә авылдашлар алдында бит ул авыр дип. Чыннан да ул авыр. Якташларың алдында чыгыш ясау бермә-бер авыррак. Шуңа күрә шушы киеренкелекне бетерер өчен, Фирузаның барлык каушауларын бетерер өчен көчле итеп кул чабыйган иптәшләр, зинһар өчен.
Әле җитмәсә бит урыннар да шулай комачалап, яме кулны җәеп шаутлар рәхәтләнеп. Бер кешегә дә комача итмәй. Хет ятып шап бер кеше бер Әйдәгез бер әйбәтләп кадыйдык. Ай, менә мондый тамашачы булганда яшәргә була. Менә күрдең, җанлы тамашачы. Әле шушы тамашачылар белән бер рәттән, ул гына түгел бит, якташлар, яраткан тамашачы гына түгел, җитәкчеләр дә сезнең шушы иҗатыгызны яратып, хөрмәтләп бирергә кунакка килгән. Шакрасым килә сәхнәбез түренә. Татарстан Республикасы мәдәният министры урынбасары Ленар Сәйдҗан улы Хакимҗанов. Шулай ук Татарстан Республикасы Чүпрәле муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Айрат Фирхат улы Җәлалов. Татарстан Республикасы Чүпрәле муниципаль районы башкарма комитетының мәдәният бүлеге начальнигы Зөлфәт Филарит улы Сәгъдиев. Һәм Татарстан Республикасы Чүпрәле муниципаль районы Кече Шанлы авыл җирлеге башлыгы Гомәр Шафыйк улы Халитов. Рәхим итегез. Hayırlı kişiler, hürmetli tamaşaçılar. Aşağıdan da bir şatlanıp bugün geldik Filiz'in konsertine. Bu konsert kayında o bir ızak vardı. Bizim şu pandemiyalar gelip çıkıp bizden şikayetlik durgan. Bu konsertinde nihayet görüştük. Şundan bilen motor zamanında. Allah'a şükür iyi. Filiz'in көптен білеміз, ол шыннан да біздің татар жыр sanatında өз ізін қалдырып барушы жыршы, шын халықшан жыршы, мотор тауышы, мотор жырлары бар. Халық ғана ярата, яңадан яңа ижад оңышлар, тағын да зор залларны тутырып, бәхетлі болып, сансау болып, мотор жырлар, тағын да ижад етіп, яшарға ясын келешекте де. Амин, рахмат ясın. Bizim oyunda hükümetimiz kabul etkeni, prezidentimiz kabul etkeni ukaz, Tataristan'ın atkazanan artisti ismin bir oturunda Filiz Singatolina'ya şuşu konsertini biz kitaptırdık. Bunu tapşırmışsa şuşunun zor bölekini tapşırıp giderge rəxsat ederiz. Bu dürüstten de tarihi mizgil ederiz. Kışları alkışlarla kumigeli. Önemli ol, dürüstten de atkazanan artist ismin belirlep duruşu zor bilgi. Atlayıbızdan bol şadır kursuna alkışlar. Қадірлі достар, хөрмәтле якташлар, рөхсәт итегез, Чүпрәле муниципаль районы башлыгы Марат Ринат улы Гафаровтан һәм барлык чүпрәлеләрдән кайнар сәламны җиткерегез. Белгәнегезчә, Чүпрәле районы ул республикабызга, илебезгә бик күп олы шәхесләрне биргән төбәк. Без алар белән хаклы рәвештә һәр вакытны горурланабыз. Һәм инде менә бүген тагын шул хисләрне белдерергә мөмкинлек туды. Хөрмәтле Фирүзә Ахмедсафиевна, сезне чын күңелдән республикабызның югары исеме алуыгыз белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Сезгә ижади уңышлар теләп калабыз. Амин, рахмат ясın. Фирүзә ул безнең районыбызның чын патриоты. Ул һәр вакытны район белән тыгыз элемтәдә тора. Үзенең йырлары, моңнары, иҗаты белән безне шатландырып, куандырып тора һәр вакытны. Шуның өчен аңарга Алла рәхмәтебезне белдерәбез. Һәм инде рөхсәт итегез, районыбызның иң зур бүләге район җитәкчесенең почет грамотасын бүләк итәргә. Һәм Татарстан Республикасы төзелүгә 100 ел юбилей
медалін тапшырыгы. Табынка үзеңе ижады уңышлар телебез һәр вакытны уңышлай бергәләп безнең белә якташларыгыз белә туганнарыгыз белә яшәргә безне үзегезнең ижадыгыз белә куанырга насыйп булсын. Бәйрәмең белән. Рәхмәт ясын Айрат Шаланы рәхмәтләр olsun сезгә килгәнегез өчен. Hürmetli Firuze Akbitovna, o Sılna Kocalığı Boris Apoviç isiminden, Kıçıçınlavol halkı isiminden sizni şunday beyramınız bilen tebrik ederiz. Sizge isenlik, sağlık, işlerinizde, tırmışınızda zordan zor uğuşlar dileriz. İsen sağ olunuz. Рәхмәт ясын сезгә. Аллаһның рәхмәт ясын шуны хәл ителгән өчен зурлаганыгыз өчен. Muhterem konuklarımızga zor rahmet edip kol şobayık әле. Rahmet yigitler, bek zor rahmet. Alga tabada birge şulay kolga kol tutunuşup, işlerge yazsın, yaşarga yazsın. Аллаһның рәхмәтләре яусын барыгызга да килгәнегез өчен, мине шуны хәле бүген зурлаганыгыз өчен, Ленар Сиядинович, рәхмәт яусын, Айрат Фиркатович, Зөлфәт. Барыгызга да, якташларым, Аллаһның рәхмәтләре яусын. Аллаһ Тәгалә үзегезне зурласын, мине шулай бүгенге сәхнәдә, халык алдында мине зурлаганыгыз өчен. Аллаһның рәхмәте яусын. Amin, amin şolay bolsun. Şunu kadar көп bölekler, şolay bir çeşkeler, eni maqtaulı isimler. Min de tutup qarayım әле, belki meni de at kazanganın birmeslerim әзірек. Yanında basıp dururga gerek әле Firuze'nin. Medalini tutturup ko'rsatirsin endi yamanlari. Tag'ib fotoga tushirsiz. Ayy. Bizning bu konsertda гадәттә ничектер нәрсәдер тоткарлап тораймы. Менә күңел шул хәтле тулып китә дә концерт караганда, чыгып рәхәтләнеп бер бийсе килә, ничектер яхшы түгел дип Татар халкы бездә оялу хисе бар. Иптәшләр шуны онытмагыз. Яхшы түгел, беләсезме кайчан? Күршенең малае сиңа ашаганда, менә анда яхшы түгел. Бүген Уникста бигрәк тә Фирузәнең җырларына рәхәтләнеп биергә мөмкин. Урыннан биергә мөмкин, ярыймы? Чөнки хәзер аның бии торган. Бәйрәм итәбез. Әйе. Биебез. Хәзер бәйрәм итсәк тә була инде. Әйе. Шулай була инде. Фируза Сибатуллина! Рәхмәт яусын сезгә. Кушылып утырыйк. Кулларымда кыш итәрмен дигән җырым ишәрлегендә тыңлабыз, биебез. Биебез. Ике күңел, ике йөрәк, очрашабыз без теләп. Сиңа бер сүз әйткән тели күрмисә, булмай сөйләп. Сиңа бер сүз әйткән тели күрмисә, булмай сөйләп. Үләр тигез сөйләп, үтсәгәннәрсез булмай. Әдә егет кибер яусы ясады гелдә атылмый. Әдә егет кибер яусы ясады гелдә атылмый. Үләр тигез сөйләп, үтсәгәннәрсез булмай. Әдә егет кибер яусы ясады гелдә атылмый. Әдә егет кибер яусы ясады гелдә атылмый. Буш буланка ызбасалы безнең нәселләр хәле. Яхшым сиңа нүмеш сайын бералан табан әле. Яхшым сиңа нүмеш сайын бералан табан әле. Үлән өтегел сүлән, үтсәгәннәрсез булмай. Әдә егет кибер яусы ясады гелдә атылмый. Әдә егет кибер яусы ясады гелдә атылмый. Үлән өтегел сүлән, үтсәгәннәрсез булмай. Әдә егет кибер яусы ясады гелдә атылмый. Әдә егет кибер яусы ясады гелдә атылмый. Ярата коня да эштән уңай килене. Кулларымда кыш итәрмен белсәң әгәр кадремне. Кулларымда кыш итәрмен белсәң әгәр кадремне. Үлән өтегел сүлән, үтсәгәннәрсез булмай. Әдә егет кибер яусы ясады гелдә атылмый. Әдә егет кибер яусы ясады гелдә атылмый. Үлән өтегел сүлән, үтсәгәннәрсез булмай. Әдә егет кибер яусы ясады гелдә атылмый. Әдә егет кибер яусы ясады гелдә атылмый.
Рахмет Яусан. Sizge diyene rahmet. Tağın ersi güçtene şap kildiniz melle. Ey Allah'ım yarasını şey işlerimiz rahmet Yausan. Sürelime sevmedi canlarla. Aşılmadan gülgeysin bugün, Güngillerin kuldan eldirer, Güngelini sargan sarışına, Kara dikşi eyge bergeler, Kara dikşi eyge bergeler. Cine yenimi kırmay, yazılar dilimi kalmay, Mıkcizalar dolu dünyaya. Şadılık var, sanış var, şulaya batırmış, Sürülmesin ümit canlarda. Cire yenimi kırmay, yazılar dilimi kalmay, Mıkcizalar dolu dünyaya. Şadılık var, sanış var, şulaya batırmış, Sürülmesin ümit canlarda. Çıgar yol var bir dağlar, Uralsan da indi sarışka, Ümitini ezme ışansın, Küterilip kara yaşka, Küterilip kara yaşka. Cirelerimi kırmay, yazılar dilimi kalmay, Mıkcizalar dolu dünyaya. Şanlılık var, savaş var, şulaya batırmış, Sürülmesin emir canlarda. Cirelerimi kırmay, yazılar dilimi kalmay, Mıkcizalar dolu dünyaya. Şanlılık var, savaş var, şulaya batırmış, Sürülmesin emir canlarda. Yine bulmasın üdeki, Yalganıp günüge tündürge kır, Kırmışta var türlü mizgiller, Şuna da bir kızık yeşerler, Şuna da bir kızık yeşerler. Cirelerimi kırmay, yazılar dilimi kalmay, Mıkcizalar dolu dünyaya. Şanlılık var, savaş var, şulaya batırmış, Sürülmesin emir canlarda. Cirelerimi kırmay, yazılar dilimi kalmay, Mıkcizalar dolu dünyaya. Şanlılık var, savaş var, şulaya batırmış, Sürülmesin emir canlarda. Sürülmesin emir canlarda. Sürülmesin emir canlarda. Татарстанның от қазанған артисті Фирузе Сибғатуллина. Бик зор рахмет. Зор рахмет, хөрмәтле тамашачылар, алкышларыгыз өчен. Менә әлеге чырларда
туган якка карата шуның кадәр мәхәббәт бөркелеп тора Зөлфә, дәйме? Шүпрәлем дип җырлады, Уйлап куйдым. Без бит шулай авыл егетләре име. Мәсәлән, мин Арчадан, син Сабадан, Фирүзә данлыклы Шүпрәле ягыннан. Һәм монда утыручы тамашачыларның да Иманым Камил яртысыннан күбрәге Шүпрәле якларыннан шулаймы? Әйдәгез, кемнәр авылдан чыккан, кемнәрнең барлык тарихы авылга барып тоташа бер кылучы авылга дәйме? Тамырлары авылдан булган. Һәм Минемчә, кул чапмаган кеше юк монда, дәйме? әлбәттә юк. Без барыбыз да авыл балалары, авыл рухы сиңгән, әйбәт. Авыл жаны, авылның менә бөтен мәгънәсе сиңгән кеше генә менә Фирүзә Сибгат. Безнеңчә авыл исе сиңгән дип әйтик әле. Алай дип әйтсәң дә була. Менә авыл дигәннән син ничәнче елда калага күчеп килдең, Зөлфә? Хәзер инде 21нче ел узып бара икән инде шәһәргә килгәнгә. Менә ул вакытларны әлдә искә төшерәм, укырга чыгып киткәч, иң борчылганы әби булды инде минем. Ой, борчылды инде. Улым, ничек кенә укырсың, нишләп кенә бетерсең, кайларда яшәрсең дип. Һәм Казанга килеп, фатир яллап тора башлагач, әбине үзем белән кунакка алып килдем. Күрсәтим инде янәсе яшәгән урынны. Килде бу, хәзер килде дә. Улым, әйтәләр иде инде аны, шуның кадәрле бигрәк шәһәрдә кичкенә фатирларда яшиләр дип, бүлмәләрдә яшиләр дип, синеке бигрәк кичкенә икән, бөтенләй тәрәзәләре дә юк бит моның дип. Мен әйтәм, әби тукта инде, әле лифттан менеп кенә барабыз бит, чыгыйк инде башта, аннары күрерсең дип. Лифт дигәндә бер көнне яңа гына тапшырылган Унистрой төзегән йортта булдым һәм аның лифтларын күрсәң, менә әбиең инде шаккаткан булыр иде. Ул дөрестән дә фатир бүлмәсе кадәр зур, уңайлы һәм 1 секунд эчендә 10нчы катка шалтап менә дә куйды. Концертыбызның төп иганәчесе дә Унистрой төзелеш компаниясе. Аңа бик зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Алар төзегән йортларда яшәү үзе бер бәхет. Һәм моны Рамил үзе исбатлап әйтә ала. Мин үз тәнемдә сиздем моны. Нәп Унистрой компаниясе төзегән фатирда яшисең, шулай дип. Менә әйдә шәһәр йортларыннан яңадан авылга кайтыйк әле, авыл урамнарына. Авыл күренеше хәзер сәхнәдә. Шүпрәле җыр һәм бию ансамбле. Таң ансамбле. Көчле алкышлар белән каршылагыз.
Чүпрәле районы таң, жыр һәм бию ансамблі. Айда біз алқышлық әлі өзлеріне. Әфәрин егетлерге, қызларға. Бек матур биюләре үшін һәм бізді овыл күрінішлері білән таныштырғанлары һәм искә төшергәннәре үшін. Енді концертыбызны давам етеміз, хөрмәтле тамашачылар. Біздің тормышыбызда түрлі кішілер очрый, һәм күп вакытта біз нигәдер юк дип әйтә белмибез һәм біраз гына икеләнсәк тә ул кеше хакында аңа ниндидер киртәләрне вакытында куя белмибез. Һәм шуның аркасында үзебез күпмедер никадәр дәрәҗәдә зыян күрәбез. Бит кай вакыт юк дип әйтә белү сине күпмедер бәладән коткарга мөмкин. Безнең барыбыз да беләбез, төрле кешеләр бар. Һәрбер кешегә дә ярап булмый, ләкин ярарга тырышабыз нигәдер. Менә сезгә шул хакта һәм дөньядагы иң зур гынахларның берсе булган ул гайбәт сөйләү хакында җырны тәкъдим итәсем килә. Яратмаган кешеләр белән аралашмыйк, өнәмәгән кешеләргә киртә куйык һәм араларны ерагайтып тотарга өйрәник дигән теләк белән Галия Сәйитшина сүзләре, Риваль Хисматуллин кие «Мин яратмыйм». Мин яратам җирдә кешеләрнең Ора сүзле гадел булганын Тормыш сукмагыннан дөрес атлап Изгелекләр генә кылганын Мин яратмыйм җирдә кешеләрнең Гайбәт җыеп синнән көлгәнен Мин кем диеп үзен генә сөеп Ялган сүзләр сөйләп йөргәнен Мин яратмыйм җирдә кешеләрнең Гайбәт җыеп синнән көлгәнен Мин кем диеп үзен генә сөеп Ялган сүзләр сөйләп йөргәнен Кояш кебек балкып йөргәнен Сорау бирсәң боргаланмый гына Туры итеп җавап биргәнен Мин яратмыйм җирдә кешеләрнең Гайбәт җыеп синнән көлгәнен Мин кем диеп үзен генә сөеп Ялган сүзләр сөйләп йөргәнен Гайбәт җыеп синнән көлгәнен Мин кем диеп үзен генә сөеп Ялган сүзләр сөйләп йөргәнен Мин яратмыйм җирдә кешеләрнең Гайбәт җыеп синнән көлгәнен Мин кем диеп үзен генә сөеп Ялган сүзләр сөйләп йөргәнен Мин кем диеп үзен генә сөеп Ялган сүзләр сөйләп йөргәнен Ялган сүзләр сөйләп йөргәнен Бик зур рәхмәт. Гайбәттән өстен булыйк, иптәшләр. Безнең гайбәтне сөйләсеннәр, безнең гынахларыбыз юылыр, шулай бит. Ләкин без гайбәттән өстен булыйк. Инде бераз тагы да җитдирәк җырга күчик.
Bu tормышта biz инде һәр вакыт барыбызда безне кичкенәдән әти-әниләр шулай дип өйрәттеләр. Ярдәм итеп яшә, улым, кызым, ярдәмләшеп яшәргә кирәк, балам дип әйби. Һәм без һәр вакытта да инде шушы сүзләрне истә тотып яшәргә тырышабыз. Ләкин кызганычка каршы кайбер вакытта синең аш белән атканың сиңа таш белән кире әйләнеп кайта. Һәм бигрәк тә аянычлысы, аның син иң якын итеп күргән, йөргән кешеңнән шушы ташның кире килеп сиңа эләгүе. Һәм юкка гына әйтмәгәннәр бит. Дөньяда иң авыр әйбер ул гарьлек дип. Менә шул вакытта чыннан да инде син гарьләнәсең. Ничек инде син аны хөрмәт итеп, якын итеп йөргән кешең сине шундый хәлдә калдырырга мөмкин дип. Беребезгә дә андый дуслар язмасын. Шушы хакта әлеге җыр Илсөяр Ихсанова сүзләре, Айдар Тимербаев кие. Әллә ничек кенә үтә гомер. Ничек кенә үтә гомер, йөгереп китәр чакта юл булмый. Йөрәгеңне салсаң учларыңа, кулларыңнан алыр кул булмый. Әллә ничек кенә үтә гомер, сөйгәннәрдән булмый сөелеп. Сыгылып кына төшсәң авырлыктан, дуслар тора эштән сөенеп. Әллә ничек кенә үтә гомер, сөйгәннәрдән булмый сөелеп. Сыгылып кына төшсәң авырлыктан, дуслар тора эштән сөенеп. Дошман булса, җан әрнемәс иде, дуслар тора эштән сөенеп. Әллә ничек кенә үтә гомер, изге табынганың шук була. Җандаш таптым диеп җан сөенсә, ул бөтенләй сиңа чит була. Әллә ничек кенә үтә гомер, сөйгәннәрдән булмый сөелеп. Сагылып кына төшсәң авырлыктан, дуслар тора эштән сөенеп. Әллә ничек кенә үтә гомер, сөйгәннәрдән булмый сөелеп. Сагылып кына төшсәң авырлыктан, дуслар тора эштән сөенеп. Дошман булса, җан әрнемәс иде, дуслар тора эштән сөенеп. Ничек кенә үткән гомер, дөрләп янган еллар көл булган. Бер гөрелтә үткән ташкын булып, учак урыннары юылган. Әллә ничек кенә үтә гомер, сөйгәннәрдән булмый сөелеп. Сыгылып кына төшсәң авырлыктан, дуслар тора эштән сөенеп. Әллә ничек кенә үтә гомер, сөйгәннәрдән булмый сөелеп. Сыгылып кына төшсәң авырлыктан, дуслар тора эштән сөенеп. Дошман булса, җан әрнемәс иде, дуслар тора эштән сөенеп.
Көчле алкышларыгыз Зөлфәт Зиннуров. Зур рахмат, дуслар. Бик зур рахмат. Бик зур рахмат алкышларыгыз өчен. Эй, матур инде безнең Уникс. Матур безнең тамашачыларыбыз, матур безнең сәхнәбез. Һәм матур безнең ут куючыбыз. Ул бу вакытта утны сөндерергә тиеш иде. Төртегез әле ул бөркеткә. О, менә бит. Куркасың мага мен. Мин мен синең тавышыңа карап торам. Ничектер шундый дулкынлану һәм курку хисе бар. Бар, караңгылык ул бер яктан ниндидер сихри булса, икенче яктан куркыныч. Мине дөньяда бу тормышта ике генә әйбер куркыта. Беренчесе аның стоматолог, икенчесе караңгылык. Стоматолог ярар, мин дә куркам. Караңгылык нәрсә белән? Күз алдыңа китереп кара. Караңгылыкта ул стоматологлар күпме булырга мөмкин. Караңгылык дигәннән минем нәрсә искә төште. Мин киресенчә караңгылыкны яратам икән, Зөлфәт. Бала чакта авылда яшен башланып китүгә үк, бөтен бит өйләрдә, авылларда, урамнарда ут сүнәдри. Һәм без барыбыз да тәрәзәләр кыйнарак китеп утырып, шушы яшенне карап утырдык. Истәме менә шушы мизгелләр? Истә. Ялтырап куя һәм бөтен агачларның сурәтләре күренә, басулар күренә, тәрәзәгә җил бәрә. Менә ичмасам бала чак нинди булган икән. Әҗәйге җылы кичләрдә йылдыз санаганнар. Аулак өйләрдә йылдыз санарга чыкканнар. Дип әйтим әле мин үзем аулак өйгә йөргән кеше сыман. Сөйләгәннәрдән генә, менә яши белгәннәр ул элек, Рамин. Яшәгәннәр ул менә монда утыручылар әле. Аулак өйләрдә ду китергән кешеләр утырадыр әле монда тамашачылар арасында. Әйдәгез кул чабыйк әле, кемнәр шушы чорга эләгеп, чын авыл Бәхетлеләр. Йылдыз санаулар дисеңме? Анда бит нинди генә уеннар булмаган, әйме? Әле әйткән булалар үзләре. Безнең заманда андый нәрсәләр юк иде дип яшьләрне сүгәләр. Булмаган кая, Рами? Мин телевидениедә эшләгәндә аулагый тапшыруын алып барга туры килде. Менә анда сөйләгәннәрен белсәң син. Анда булган икән хәлләр. Ул артта бер ничә кеше көлеп куйды, Зөлфәт. Ахыры үз башларыннан үткән әйбере. Исләренә төшерделәр. Һәм менә шушы караңгылыкта барбыр кешенең дә тормышында ниндидер караңгылык барлыкка килгәннән соң бер өмет чаткысы булып, нәрсәдер шалт итеп янып китә. Йылдыз кабына. Бүгенге концертыбыздагы сыман шушы караңгылыкны яктыртып Фирүзә Сибгатуллина җырлый.
yarattım seni, git bari bir sağındırasın. Neler kötüyken olda, gide meni koşaklarda senin belengine bulasın. Yazmış miken, yalgış miken, beylegen idi bizine. Anı bəxtdə şikayetler, sonuçta kelebek güzel. Yazmış miken, yalgış miken, beylegen idi bizine. Anı bəxtdə şikayetler, sonuçta kelebek güzel. Rüzgarından жылы жетмегенде, юға қошым бар сенгені. Рәхмәт сиңа, рәхмәт яусын, қайғы шатлығыңның барсын сыйдырғаның үшін күңліңе. Язмыш микен, ялгыш микен, бәйләгән иде безне. Аны бәхеттә шикелләр, сагышта келебек güzel. Yazmış miken, yalgış miken, beylegen idi bizine. Alı bəxtdə şikayetler, sonuçta kelebek güzel. Bilgiler tügel, biz yalnız da tügel, bəyəlidir mümkün işe. Kelimesini yumaqtasın, yansın ayda yürek, yansın gül yeşerge, yansın güreşe. Yazmış miken, yalgış miken, beylegen idi bizine. Alı bəxtdə şikayetler, sonuçta kelebek güzel. Yazmış miken, yalgış miken, beylegen idi bizine. Alı bəxtdə şikayetler, sonuçta kelebek güzel. Alı bəxtdə şikayetler, sonuçta kelebek güzel. Bəxtdə kelebek güzel. Қая менің қызлар. Қачтылар, анаттылар. Бұйып күн саудыра керек бетінде қазір. Міне шулай, әй рахмет yosun. Міне шулай ішлейбіз. Халыққа батырлық көрсетер үшін. Батыр ма? Рахмет yosun. Рахмет yosun. Тағы нәрсе анда біздің қауышулар келер яз болғаш деген жүрібізні тәқдим етеміз. Sizге танышыр, рәхәтләнеп бергәләшеп җырлыйбыз. Рәхмәт. Бакчаларга келем, гелләр эстем, гел бәйләмнәре итеп тезимди. Сайрарсан дугаштан сырадым мин, сагынуларга нишек түзимди. Сандугашка яхыры анылады, какна эзелеп сайрады. Эзлеп кенә сайрасам дугаштай, байлардан белгән сагыну чарасын. Инде үземдә җырлар белән, дәвамым йөрәгем ярасы. Эзлеп кенә сайрасам дугаштай,
sarmış yarasın. İndi üzümden acılan bilen, devamım yüreğim yarasın. Bakşalarına yalarız bize menükin, jırlı güller tezenen. Sandu aşkay devledim anlasamıda, sadımın sagışlarına düzenen. Sandu aşkay mağınara kirekle, sagışlardan yanıgan yürekte. Ezlip gene sayra sandu aşkay, baylardan bilgeni salmış yarasın. İndi üzümden acılan bilen, devamım yüreğim yarasın. Ezlip gene sayrar sandu aşkay, baylardan bilgeni salmış yarasın. İndi üzümden acılan bilen, devamım yüreğim yarasın. Yazlar gelir dağını, kışlar kaytar, kar buranı kışlar üter de. Yazlar bilen kavuşurlar gelir, sabırlıklar bir terim keterge. Bakşalarda sayrar sanduğaş, kavuşurlar gelir yazılğaş. Ezlip gene sayrar sanduğaşkay, baylardan bilgeni salmış yarasın. İndi üzümden acılan bilen, devamım yüreğim yarasın. Ezlip gene sayrar sanduğaşkay, baylardan bilgeni salmış yarasın. İndi üzümden acılan bilen, devamım yüreğim yarasın. İndi üzümden acılan bilen, devamım yüreğim yarasın. Рәхмәт Ясын. Һәр беребезнең якыннарыбыз бар, әткәләребез, әнкәләребез бар. Бар иде кайчандыр. Менә минем инде күптәннән әтием дә юк, әнием дә юк. Шуңа күрә мин бүген сәхнәдә үземне сезнең белән булганга шуны хәтле шат тотам. Ничек дип әйтергә кирәк? Сәхнә мине әтием дә, әнием дә минем бүгенге сәхнә. Мин шуңа күрә сезнең алдыгызда үземнең җырларым белән, чыгуым белән бик шатмын. Әле генә җырланып үтәшә торган җырым минем әти белән әнигә багышланган җырларымның берсе. Була инде ул 7 язмыш дип атала. Без семьяда 7 бала булып үскән идек. Мин 7нче сертеп шәйгә менә һәм шушы җырым 7 язмыш. Җиде безгә 7 язмыш, 7 генә шишмә, 7 генә йолдыз, 7 юл шатыннан киттек, 7 ятим, 7 ялгыз, 7 төн урталарында уйлап ятам, 7 безне уйлап ятам, 7 безне. Утырды канdır әнкәй безне, утырды канdır әнкәй безне. Астылы шул тәни назы, 7 бездә ятим калды. Ходаемнан аермасын, кемгә кирәк ятим зары. Tut
Җидегән йолдызы безнең хакка. Гомер бит ул бик кыска. Сорау өндәр этер нокта. Сорау өндәр этер нокта. Тау битендә шелтәләп ага. Җидегән шишмә безнең хакка. Җидегән шишмә безнең хакка. Тау битендә шелтәләп ага. Җидегән шишмә безнең хакка. Җидегән шишмә безнең хакка. Туганнарымы безнең хакка. Bu benim bir tuğan apam. Bu benim Mansur abay, двоюродный abayım. Bir tuğan abayım isende kim түгел. Bugün şuşa konsertini görüge avuldan kildiler, Ulyans şehrinden kildiler. Rahmet olsun özünüzge. Allah sağlığınızı versin, şiirlenmegiz, isen sağlıkla yaşayınız Kudayım. Eyde, поехали.
Rayonumuzda namat kazangan artisti Firuze Sibgatullina. Alkışlarınız Firuze Sibgatullina. Şolay Gramil bizning reytinglarning eng yuqori bosqichlarında turgan Unistroy tuzilish kompaniyasına zo'r rahmatlarimizni yetkazamiz kela. Ol bizning konsertimizning tüp iğanashisi. İğanashilardan boshqa bu turmushda bek og'ir. Rahmat alarga haligi konsertni uyushtirda yerdan ko'rsatganlari uchun. Mana sen reyting degash, men bir qiziqli reyting tuzib chiqdim hali. Bu Jırçılar arasında mı? yo, bu rayonlar arasında. Ham haligi reytinglarni men senga bir turli deb aytam, sen endi ularni shishib qaralaydi. Mana masalan, birinchi reyting bizning rayondan quyosh chiqa. Bu maqtanuv reytingi mi? Aye. Bizning rayondan quyosh chiqa Saba rayoni bo'larga tegishli. Dürüst. Aye. Gittik Allah olsun. Biz o'stirib berdik ana rayoni. Bu hamanda shul Saba bilan bahslashuvchi Baliq Bistasi rayoni bo'larga tegishli. Dürüst. Kim turunda siz borgan olmastirayın değil mi? Gittik olganda bak. Biz barliq problemalarni shisha turgan ishimlik yetishtiramiz. Mamadır. Dürüst. Lakin şamasını bilirge kerak. Agarda şamasını bilmey kullansang, kirisincha problemalar hali üstelirge mümkün. Yaxshi. Şiratdagi reytingning ismi biz ul harfni qo'llanmaymiz. Suprali. İsbatla. Tsatsakli tsaynakdan tsaytsam, dürüst qilcha qo'ygan. Alarga umuman ul harfni sızıp taşlasında bulayım. Umuman şu birel için alfabetni, elifbani şu harften başka gana çıkarırga da 38 harf bilan. Barı kullanmaylar. Ham endi tag'in bir reytingning punkti biz sizga yuqoridan qaraymiz. Oo. Biz sizga yuqoridan qaraymiz rayoni. Oznaqay. Ne için? Chunki Oznaqayda Tatariston Respublikasining eng buyuk nuqtasi Shotirda o'rnashgan. Dürüst. Hali u bit tavu bilan tugul, talantlari bilan da bek tanilgan. Bek ko'p andajlarchilar ayi. Masalan, Salat Minixanov shu yoqlardan Hem hali ol o'zini bek motor Oznaqay yog'i, bek motor, bek go'zal, go'zalim nida Oznaqayga yetdi. Kelin yetib oldi. anlagan string hozir sahna kunlar chiqasining. Firuzaning ijoddosh do'stlari, populyar jurchilar, motor g'ayli, salovat ham go'zalim Minixanovlar. Olqishlar bilan qarshi olaylik. Xayrli kechlar. Bilesizmi, o'zing isimlaring sening, ko'nglimga uyib yozilgan. Özlep siyarışın, canım diyarışın, yolu ele şirdesin bulgan. Yanlarım, ağlan yürekler, utlama. Hele karışın, sizler aşık, aşık mine, vazgeçik mele, şanlaşım. Canım, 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 canlaşım. Yanlarım, ağlan yürekler, utlama. Hele karışın, sizler aşık, aşık mine, vazgeçik mele, şanlaşım. Canım, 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 canlaşım. Bugün piramide parasıyla gene yaşasılar giler kaderler. Ko'ngil birda to'ymas, bir nelarda bo'lmas, seni suyuvingdan damlirak. Yanaraq ağlar yürekler utlama. Hele karışın sizler aşık, aşık mine, vazgeçik mele, şanlaşım. Canım, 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 canlaşım. Yanaraq ağlar yürekler utlama. Hele karışın sizler aşık, aşık mine, vazgeçik mele, şanlaşım. Canım, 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 canlaşım.
Bäxtimiz ana yanaşa Күзгә күз карашып вәгъдәләр алышык Әйдәлек хәерле сәгатьтә Яндырып ала йөрәкне утлама Әллә карашып Сине гашык Гашык мине Вәгъдәләшик мәлә җанашым Җаным, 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 җанашым Яндырып ала йөрәкне утлама Әллә карашым Сине гашык Гашык мине Вәгъдәләшик мәлә җанашым Җаным, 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 җанашым Зур рәхмәт. Güzelim. От, Мини ханым. Ничек киләсез, дуслар? Keyiflenmişim. Hazır. Emosyonlarım söylediğimiz dostlar. Gitti. Bu dünyada bәхет бар микән? Әллә йөрәгем алдый микән? Шатлан, шатлан, шатлан алдамый Эзлеп яратам икән Киләм, киләм, киләм яныңа Күңелкәем сиңа ашкына Яратам сөйгәнде Талпына бит сиңа йөрәгем Киләм, киләм, киләм яныңа Күңелкәем сиңа ашкына Яратам сөйгәнде Талпына бит сиңа йөрәгем Kullar dostlar. Бүген итәм сиңа көннәрне Мазга тулган серле көннәрне Ярат, ярат, ярат алдама Мәхәббәт ялганны яратма Киләм, киләм, киләм яныңа Күңелкәем сиңа ашкына Яратам сөйгәнде Талпына бит сиңа йөрәгем Киләм, киләм, киләм яныңа Күңелкәем сиңа ашкына Яратам сөйгәнде Талпына бит сиңа йөрәгем Kullar dostlar. Риза булсам бергә булырга Бәхет сукмагыннан узырга Баруга, баруга, язмыш алдамый Бәхет бит ул күңел зырамый Киләм, киләм, киләм яныңа Күңелкәем сиңа ашкына Эх, яратам сөйгәнде Талпына бит сиңа йөрәгем Киләм, киләм, киләм яныңа Күңелкәем сиңа ашкына Эх, яратам сөйгәнде Талпына бит сиңа йөрәгем Эх, яратам сөйгәнде Талпына бит сиңа йөрәгем Талпына бит сиңа йөрәгем Саламат һәм гүзәлем. Саламат һәм гүзәлем. Борчылмагыз, балагызны карап тордым. Бек рәхмәт аларга. Менә шушы җырлар өчен рәхмәт. Радиодан иртә баштан шушы җырлар яңгыраганда шундук уянасың, бии-бии башлыйсың микрофон каршысында рәхәт. Безне тыңлаучылар бармы икән соң әле бүген монда? Бармы?
Бармы Татар радиосында Уян Татар ертеңгі тапшырған тыңдаушылар бар екен. Әйтесің, шулар гына килгән бүген. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт алкышларыгыз өчен. Менә Зөлфәт, урамда салкын көннәр, быелгы кыш аеруча салкыннар белән саныймы? Шушы салкын көннәрдә үзеңне менә күңелне нәрсә белән җылытып җибәрергә? Син бит инде тормыш күргән кеше миңа караганда дип әйтим инде. Өйдә булганда рәхәтләнеп кайнар тәмле чәй, җимешләр ясап, җимешләр салып ясап куясың. Телевизорны кабызасың. Кырын ятып, әкрен генә берәр матур тапшырулар карыйсың, мәсәлән. Әгәр дә инде алай да салкын булса, каныңны тагы да кыздырып җибәрергә кирәк булса, соңгы ай өчен килгән квитанциягә карап алу да җитә. Менә квитанциягә килгәндә, Зөлфәт, менә барлык ут, су, газ, подъезд җыештыру, лифтны карау, барлык парковкаларны карап тору өчен түләүләрне барысында мин түлим, ашамлыклар өчен мин түлим, шулай бит кием салым өчен мин түлим, бөтен ваннадагы чистарту әйберләре өчен дә, бөтенесе өчен дә мин үзем түлим. Һәр вакыт. Сен чын ират шундый булырга тиеш дип әйтәсең килә. Әлбәттә, чын ират бөтен түләүне үз өстенә алырга тиеш. Мәсәлән, мин шундый. Рамил, сен үзең генә яшисең бит, кем түләсен соң инде аны синең өчен? Ну, факт бит инде шулай кала. Кем түләсен аны дөрестән дә миннән кала. Мин сиңа хәзер көнләшеп карыйм, беләсеңме? Юк, мин дә түләр идем, үзең генә яшәсәң. Аның бит бар плюслары да бар, минуслары да шушы үзең генә яшәүнең. Мәсәлән, Кайттың, носкиңне бер якка, шалбарыңны бер якка һәм берсе дә синең артыңнан кычкырмый. Алып куй. Инде иртә белән тордың, син кая салдың, шуны алып китеп рәхәтләнеп эшкә сен чыгып. гомумән нәрсә әйтә алам, өйләнгәнче үзең генә яшәгәндә бөтенләй бернинди илгеч тә кирәк түгел. Урындыкның арткы ягы менә дигән итеп башкара әлеге функцияны. Белмим, Зөлфәт, минем узган ел элеп куйган киемнәр әле дә шул уратында тора. Түләү турында кирип киттек тә без бераз гына тайпылдык сыман. Инде сәхнәбез түренә чакырыр вакыт җитте безнең бүгенге төп героебызны, Татарстанның атказанган артисты Фирүзә Сибгатуллина кабат безнең сәхнәбез түрендә. Менә бит яз сыман, күрәсеңме, күңелләр җылынып китте шундук.
yaşayıp bu yaşayıpa batılanmaz. Sebepleri bir fahişat eğlenirken tutamaz. Yaşap kalıp gürlep yaşayıp bu yaşayıpa batılanmaz. Yaşap kalıp gürlep yaşayıp bu yaşayıpa batılanmaz. Bu yaşayıpa batılanmaz. Rahmat jigitler. Oğuz jigitleri tatarcha biyler, sikireler, oynuyorlar, güleler. Şunday rahat. İyi, rahmat yapsın. Sabır tabi sonra altın diler. Sabır tübü sarı altın diler. Sabırlarını kıdı işiter. Tüzümünü bulalda bəxti küter. Allah barını güre işiter. Uyuyan sınavlarda alırsın dik. Onlardan sın gelir cengeller. Sabırlarına açmakta kalarım. Xıda yaşıp uyarın gelir. Uyuyan sınavlarda alırsın dik. Onlardan sın gelir cengeller. Sabırlarına açmakta kalarım. Xıda yaşıp uyarın gelir. Sabırlarına açmakta kalarım. Xıda yaşıp uyarın gelir. Birimlerine düşler şartlarda da deşmeyene beri izgerek. İzgerek bir yerde yatıp kalmay. Ardından o kileri gelir. Uyuyan sınavlarda alırsın dik. Onlardan sır gelir cengeller. Sabırlarına açmak kapkaların. Xıda yaşıp uyarın gerek. Uyuyan sınavlarda alırsın dik. Onlardan
Kışalına alıp nazılan iner Kıymelesinin su başına Göz aldıma da gitere almayım Sinden başka irkeme sarmışına Nazlı kışalında erip Gitem yürek dire Şinye uğralar Yeri Muhammed sine aşırat Bana sabı bağla Zaman kuala Nazlı kışalında erip Gitem yürek dire Şinye uğralar Yeri Muhammed sine aşırat Bana sabı bağla Zaman kuala Yukarına kesişmegen iken İkimizin varır yolumuz Sevdiğin şu şılık sözüne Tam peşini saklap yaşayık biz Nazlı kışağında erip Gitem yürek dibe Şinye uğralar Yeri Muhammed sine aşırat Bana sabı bağla Zaman kuala Kaygılarına birge ortaklaşıp Şartlar kullanıcına büleşip Bire bizge karışıp kıvırı bulduk Yarattım dipkine endeşik Nazlı kışağında erip Gitem yürek dibe Şinye uğralar Yeri Muhammed sine aşırat Bana sabı bağla Zaman kuala Nazlı kışağında erip Gitem yürek dibe Şinye uğralar Yeri Muhammed sine aşırat Bana sabı bağla Zaman kuala Yeri Muhammed sine aşırat Bana sabı bağla Zaman kuala Yeri Muhammed sine aşırat Bana sabı bağla Zaman kuala Бик зур рәхмәт яусын. Ялгыз күңеле бәлүр савыт диләр. Шулай микән ул, юк микән? Җырның да исеме шундый зилары. Ямагузина шикиенә язылган җырым. Ялгыз күңеле бәлүр савыт. Yalnız күңеле бәллүр сават, эшек ула сағырлак, кайнар өмет шаткылары, утлар булып янарлар.
yaşı yalnız sizlermişe yatıp yazmış yaşasın dayıp yaşı sihri hisset yürek eyle yansana yalnız benim zoranım ayağına varsa da yalnız benim zoranım ayağına varsa da ayağına varsa da. Hamан ялгызына кешерге ярамый бит инде шулай булгачтан барлы яшәп булып яшәргә язсын, Ходай кушсын, барыбызга да исән сагына яшәргә язсын. Бу көннәрдә шушы Ходаем бер Аллам исән сагына калсак ярар дип куркам. Исән калганнарыбызга Аллаһның рәхмәтләре яусын сезгә шушы минем концертыма килгәнегез өчен. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә. Барлы булып яшик, сау булып яшик, таза булып яшик, мәхәббәтле булып яшик. Рәхмәт. Ходай кушкан парлы яшәргә, бер-береңә назлап дәшәргә, кадерләрне белеп, бары җиһанга, бары бәхет көне шәшәргә. Шулай бит, дуслар, барлыгына булып яшәргә язсын иде. Гаиләсез кеше канатсыз кош, сыңар канат ялгыз очылмый. Язмыш куйган авыр сынауларга, бер ялгызы гына күз алмый. Ходай кушкан парлы яшәргә, бер-береңә назлап дәшәргә, кадерләрне белеп, бары җиһанга, бары бәхет көне шәшәргә. Ходай кушкан парлы яшәргә, бер-береңә назлап дәшәргә, кадерләрне белеп, бары җиһанга, бары бәхет көне шәшәргә. Кадерләрне белеп, бары җиһанга, бары бәхет көне шәшәргә. Yıllar boyu ilke birge sağlanan, süyü küfürlerin cimrini, şeşe baksın durmuş günlerimiz, yazmış kırıların tidirmi. Huday kuşkan parlı yaşarga, birbirine nazlap yaşarga, kadirlerini bilip, bari cihanıga, bari bәхет көне şaşarga. Huday kuşkan parlı yaşarga, birbirine nazlap yaşarga, kadirlerini bilip, bari cihanıga, bari bәхет көне şaşarga. Kadirlerini bilip, bari cihanıga, bari bәхет көне şaşarga. Birge aksın tыныç damlarımız, birge aklık tırmış yolların, bir yanmadır seyirişi beyde, birge uzun ömür yılların. Huday kuşkan parlı yaşarga, birbirine nazlap deşerge, kadirlerini bilip, bari cihanıga, bari bәхет көне şaşarga.
şaşırgan Qadrlarni bilib bor jihonga bor baxtga şaşırgan Xudoy qo'shgan bog'lar yashargan bir-biriga nozik tashargan Qadrlarni bilib bor jihonga bor baxtga şaşırgan Xudoy qo'shgan bog'lar yashargan bir-biriga nozik tashargan Qadrlarni bilib bor jihonga bor baxtga şaşırgan Qadrlarni bilib bor jihonga bor baxtga şaşırgan Bor baxtga şaşırgan Borliqliqni yashargan Татарстанның атқазанған артисті Фируза Сибғатуллина. Зор рахмет. Айны достар, давам етеміз концертімізні һәм Ирақ араларыны якын итеп келген ұста һәм житез Шүпрәле районы Таң, жыр һәм бию ансамблі. Қош алыңыз. Jır hem Biyu Ansambli. Şüphreli. Aferin yigitler hem kızlar. Mana Şüphreliler Qozonga kelib dir silkitdi, şuşu bolayındı o. Молодцы. Bilasizmi Muramil? Biyudan tış, mana jırlar alar turmushni o'zgartirga salatli ekan, bilasizmi? Albatta, masalan, yaratam deb jırlasalar, qizlar shundoq seniki bular. Şahsen men şulay turishlik masalan. Yaratam deb jırlaysan. Mana globalroq da problemalarga keltirgan mumkin bital ol. Masalan, sizning de xatiringizdadir,
2010 yılda Rinat Rahmatullin'ның Туқта яңгыр дип исемләнгән җыры чыкты. Һәм менә шул җыр чыкканнан соң Татарстанга корылык килде. Шулай ул Зөлфәт. Күбрәк җырсаң, күбрәк җырлаган сайын үз башыңа да төшергән бит. Үзеңне генә искә төшер әле. Юк дим әле мин иләнмим җырыннан соң иләндем, ике кызың алып кайттың һәм инде тормыш дип итәс. Ансы да бар икән әйе. Ә менә без 4 көн элек радиодан Зөфәр абый Хәйретдиновның бар бит карлы яңгыр дип. Карлы яңгыр, тәрәзәмә сылана. Шул җырын куйган идек, бөтен Казанны су басты. Мин уйлап торам, кара, бәлки бүген сәхнәгә ул берәр нинди акча ява дигән яңгыр җыр алып килсәйме? От бәхет басыры барыбызны да. Бәлки нәкъ менә шундый җыр әзерләп килгәндер ул бит. Безнең шундук җыр иҗат итә торган кеше. Бәлки менә сәхнә артында гына да шалт итеп яңа җыр иҗат итеп куярга мөмкин. Сәхнәдә Татарстанның халык артисты, Танылган композитор Зөфәр Хәйретдинов. Hayırlı kеш, hürmetli dostlar. Şunu edip çağırdılar, yigitler beni indi. Optarapta gittim, Laşen'den de şu karlı yankılı jırlagan dedik. Dostlar, dürüstetire gerek, yani jırlasam da jırlamasın da bari bir vtorlik gününe hep karlı yankılı başa. Şu an kadar yani bugün de jırlamın öyle. Ben indi bir iki söz bitmekçi bulam. Bana öyle koyşanlara bir kararında barıdık bundan bir 35 yıllık güne birinci bir tane Feruzeni kurgan idim. Bu Sırık binasında bu hani bizden Ulağıta Komünistler Şuriyeli Fatih Karim Primisi diyen konkurs. Şu konkursta ödüşenler arasında Feruze birinci ünvanı. Ben indi personel arasında birinci ünvanıyım. Yarışırsa, yani Allah'ta bir 26-27 yaş bağındır indi. Feruze minnet de yaş. Ben şundan kim bilgen bir Feruze'nin şu ödüşenler arasında birinci ünvanı alıp yanıdan profesyonel sahneye gelip indi bugünkü günüge Tataristan'ın at kazangan artisti diyen isim verilüge. Anı katlıyız, özümde katlıyım, sen kömürden. Ben bugün aptıramasızdır, nik Züfer kelgen eken, nik başka yaşlı kelmegen, imin Züfer kelgen eken deyip. Onun sırrı bileğine, çünkü ben kurup şey aytalam, kızganışa karşı, bakatke karşı mı? Sahnege yolunu Feruze'ge ben aşkanayım. Dürüsörege benim jırlar. Hatırlarsanız, o indi anıt indi, indi başka türlü adaylarla keşer demeyim, diğer yer. Keşer demeyim, şuraşular izlep, yollarına çıkmayayım kadermeyim. Hamide sin gerek, ballarımın sayravan, tanrılar için sin gerek deyip. Bana şu şacırlardan indi sahnede Feruze'nin durmuş yolu, icat yolu başlanıp gitken idi. Benim öyle hemen de tutup kalmışa bu isim alıp bilen hemen de alga uğurlasın. Belki kim bile Allah verse pinsiye hatlamacı halı artistine verirler. Pandemiler de bitir, zallar da tolar. Allah verse şimdi ümitte kalıp benim kaderinde ben bütün ne silerge kelide uylamağız. Bir ikene cırlap gitmişe bulmaz. Zülfet indi ağzına şivettik indi aydagız. Javsan, şifası kadar olsun. Çünkü karlı yangırdan da eli motor jırlar yazığı kadar indi bir kıyındır. Yaş çakta yazılgan jırlar bir. Nariman Kamal şiirine karlı yangır. Gözyaşların bulup yağmur yağar, neydi yılaysın bulut yağma. Zinhar şeriske düşürmeli, ağır bilsin mina bulayda. Karlı yağmur, terezege sılana.
Yaşlı gözlerine mima tübe Gafuyni sırama Korla yağmur Terezege salana Yaşlı gözlerine mima tübe Gafuyni sırama Ben sendir tügül bilesendir Yavuşak ekenligin güvenen Üzülürge turgan küzgü yaprak Yalğız kalgan yaprak min bugün Karlı yağmur Terezege sılana Yaşlı gözlerine mina tübe Gafuyni sırama Karlı yağmur Terezege sılana Yaşlı gözlerine mina tübe Gafuyni sırama Azaplansan Kişermişe nişik üzerime Karlı yağmur Terezege sılana Yaşlı gözlerine mina tübe Gafuyni sırama Karlı yağmur Terezege sılana Yaşlı gözlerine mina tübe Gafuyni sırama Yaşlı gözlerine mina tübe Gafuyni sırama Yaşlı gözlerine mina tübe Gafuyni sırama Pandemiya. Pandemi bulmasa, manda unikis terlep durur. Dostlar, indi siz bilasizmi? Kızganish albatta pandemiya, imi? Amma siz baribir mana shu sharoitda ko'p kishi kelmay qolgan. Aydagiz konsert motor yaxshi bo'lsin desangiz, Zafar motorroq jillar, Feruza yaxshi deb jillar deb kutsangiz, mana siz kelmagan kishilar ishinde qo'l chabag'iz endi. O, can kirdi. Rahmat, Begzor rahmat. Endi bu benim konsert tugul. Qo'noq kishigina men qo'noq bo'lg'ach tinglab bo'ldilar. Qo'noq nima aytaman vaqti 3 soat. Endi artistga kelgan 3 minut. Men hali sog'lashmayman, birni jirlayman Alloh bersa. No, birni jirlagancha sizga bir e'lon. Xatirlasangiz, mana o'zgan yilning 26-aprelida mening yangadan 60 yoshligimga deb aytsam endi narsa o'ylarsiz, nima shulay 60. 60 yoshligimga mening yangadan bir konsertim bo'lgan tegishi, ol To'qayev tug'an kunni bo'lgan tegishi, qizg'anish, aligida boyaga shu koronavirus ana oshadi. No, oshab butunlay jeta olmadi. Menani Alloh bersa, mana bu yil yangadan shu vaqtga 25-aprelga piramidaga Alloh bersa qo'yamiz. Shunday siz meniga tugul. Bizning estradamizda umuman nendek eng populyar ishlar bor, barisini ko'rashaksiz. Eng motor jilalarim bilan albatta. Ayni qadar aydagiz, mana shu konsertda sizga ko'pdan yozgan bir bek populyar jillarning birisi Par olma.
Татарстанның халық артисті Зөфәр Хайретдинов. Зөфәр Хайретдинов, композитор, волейболшы. Жыршы. Мен де кетті. Зөфәр Хайретдинов. Бек рахмат, Зөфәр абай. Мына алмағаштар дегеш, искә түсті Унистрой төзелеш компаниясы бик матур бір парк ясаған һәм анда бик күп алмағашлар отыртқан екен. Демәк, сен өз үйіңнен шығып, алманы үзәсің дә, кире фатирға кіріп рәхәтләнеп ашыйсың һәм сиңа бер кем бер сүз әйтмәячәк. Унистрой компаниясына зур рәхмәт, бүгенге безнең төп иганәчебез. Менә бәйрәмнәргә килгәндә, һәр көнне инде булса бәйрәм бар бит, нәйме? Бүген, мәсәлән, йорт иясе көне икән, 10 февраль йорт иясе көне. Менә хәзер хатын-кызларга тагы да якын җиһаз, ул да булса үтүк бәйрәме бүген, туган көне. Шулай ук бүген кешенең йөзен җентекләп өйрәнү көне. Бу бигрәк актуаль бүген көндә, чөнки барыбызда битлек киеп йөрибез бит, һәм кешене тануы бик тә авыр. Шуңа күрә җентекләп шулай дип карап торырга туры килә. Шулай бүген авыл хуҗалыгында зур бәйрәм. Бу борчаклы культура бәйрәме. Борчак, бер фасоль, бер тамашкалар. Кара, Рамил, мен әйтәм, ярый әле Фирүзә бүген концертын оештырган, бер җүлле бәйрәм юк, әйме? Ярый шушы концерт бар, ярый безгә бәйрәм ясаган Фирүзә, аңа зур рәхмәт. Шул бәйрәм дигәннән төрле җирдән, тигез җирдән бәйрәм ясарга мөмкин бит. Бар шундый кешеләр. Бар. Менә шул бәйрәм дигәннән бер хатын үзенә ир таба алмый интегә икән. Менә гел шундый ишә торган эш кеше ирләр туры килгән моңаймы? Шуннан инде игълан алган да бу, һәр игъланнан укый, бер иратның игъланы, мин шундый начар гадәтләрем юк, спиртлы эчемлекләрне бары тик бәйрәм көннәрендә һәм мунчага барганда гына кулланам дип әйтте. Укыганда кара, бу миңа туры килә бит, нормальный ашаган. Шуннан соң инде булар танышалар, яши башлыйлар хәзер. Икенче көнне ир уяна да иң беренче сүз итеп, "Каралы, бүген инде бәйрәм ул." Бүген юк бәйрәм, атоми мунчага киттем дип әйтте ди. Давам итеп концертыбызны шакырыйк әле без бәйрәм өстенә бәйрәм ясаган җырчыбыз. Безнең барыбызны шушында җыйган җырчыбыз. Һәм бүген көндә Татарстанның ат казанган исеменә лаеклы җырчыбыз Фирүзә Сибгатуллина. Көчле алкышлар белән каршы алыйк, дуслар.
iyiyim Su boyunda yürüdüm bir üze Sarı tuzdan aktay, sarı sağış Uğrap aldı betir jirgisi Üzüm dalıp, üzüm siyen sağış Yezem şunda yükse dükene Ütüne ötün sen de bulmayken Sağışlardan gafur üteler Üzüm dalıp, üzüm siyen sağış Yezem şunda yükse dükene Ütüne ötün sen de bulmayken Sağışlardan gafur üteler Yalnızlıktan tümer ilgilgen baş Küllermez indir izgene Gitmegende sağışlarga sağlık Ayrılışıl yazmış bezneler Üzüm dalıp üzüm siyen sağış Yezem şunda yükselgene Ütme üken sen de bulmayken Sağışlardan gafur üteler Üzüm dalıp üzüm siyen sağış Yezem şunda yükselgene Ütme üken sen de bulmayken Sağışlardan gafur üteler Yılmazlışı sağış, kırık jaralar Tuvatır atanlar irkeler Bundan örnekinler, irkelerde Bu sağışlı kendir birteler Üzüm dalıp, üzüm sigen sağış Yezem şunda yükse bükene Gülme üken sen de bulmayken Sağışlardan gafur üteler Üzüm dalıp, üzüm sigen sağış Yezem şunda yükse bükene Gülme üken sen de bulmayken Sağışlardan gafur üteler Üzüm dalıp, üzüm sigen sağış Yezem şunda yükse bükene Gülme üken sen de bulmayken Sağışlardan gafur üteler Батыр бейler, жігіттер. Ішіне кетірелер. Мен енді боша сәхнеге Зәфәр Хайреддиновның жырлары белән ұлы сәхнеге аяк басқан едім. Ул енді бүгін өзі дә жырлады, Аллаға шөкер. Мені хөрмәт етіп келгені үшін анарға бик зур рәхмәт. Қорықмыйша келді бит әле ул. Қорқа. Алланың рәхмәте яусын, Зәфәр. Шушындай ауыр көннәрдә поддерживать итүче булганда ул бик тә рәхәт күңелгә. Шулай булсын, шулай да. Аның язган, иң беренче язган җырларын сезгә тәкъдим итмәкче булам. Бергәләшеп җырлашып искә төшереп алыйк әле шушы җырларын. Шуларның берсе, иң беренче язылган җырларның берсе. Кичер бими. Без җырлап барабыз беләбез. Бибез, җырлыйбыз. Скоро концерт бетәр. Әйдәгез рәхәт белеп калыйк, әйме? Alıp taşlada, gafur etme, meni gafur
başkaga. Gafu etme, beni gafu etme. Alıştırdım seni başkaga. Geçirdiğimin aşıraşular diler. Yıllarına çıkmayın hazır min. Geçirdiğimin aşıraşular diler. Yıllarına çıkmayın hazır min. Ben getezelmezlik yaramlık. Yüreğimde aldın kaderler. Ben getezelmezlik yaramlık. Yüreğimde aldın kaderler. Yanlışların sağışlara saldım. Hamamda sine yoksanam. Yanlışların sağışlara saldım. Hamamda sine yoksanam. Bu dünyada senden tanrılarak, senden yakın hiç kim yok zaman. Bu dünyada senden tanrılarak, senden yakın hiç kim yok zaman. Ana dinde yine ben gelirken yüreğinden alıp taşladım. Ana dinde yine ben gelirken yüreğinden alıp taşladım. Gafu etme, beni gafu etme. Alıştırdım seni başkaga. Gafu etme, beni gafu etme. Alıştırdım seni başkaga. Gafu etme, beni gafu etme. Alıştırdım seni başkaga. Alıştırdım seni başkaga. Rahmet yapsın. İkincisi. Sin kirek. Cırlar için dostlar. Siz kirek. Ayrılık hayırlıya bulmaz. Belirgenim şunu anladım. Gitsen de mi senden yıraklarga. Gönlüm bilen gide olmadım. Gitsen de mi senden yıraklarga. Gönlüm bilen gide olmadım. Bağlarımın sayrağın. Dağlar için sin kirek. Üzünü bulmağa dinelep. Jırlar için sin kirek. Üzünü bulmağa dinelep. Jırlar için sin kirek. Jırlar için sin kirek. Yazgı taşudansın yılgalarda. Faydıp teşekkür yarına. Benimkiyle faydıp sıyınasın. Bana sina sigen yarıma. Benimkiyle faydıp sıyınasın. Bana sina sigen yarıma. Bağlarımın sayrağın. Tırnalar için sin kirek. Üzünü bulmağa dinelep. Jırlar için sin kirek. Üzünü bulmağa dinelep. Jırlar için sin kirek. Sindırasın deşip yanlarına. Kökten indi yazmış türünde. Tek bilmeyin var mı iken uğran. Benim
meşin köngül türünde. Tek bilmeymin var mıyken uğran, yine meşin köngül türünde. Bağlarımın sayralan, dağlar eşin silkirer. Üzerine babağa değiler, şarılar eşin silkirer. Üzerine babağa değiler, şarılar eşin silkirer. Bağlarımın sayralan, dağlar eşin silkirer. Üzerine babağa değiler, şarılar eşin silkirer. Üzerine babağa değiler, şarılar eşin silkirer. Жарlar eşin ses girer. Kızlar молодцы! Allah'ın rahmetleri olsun barınıza. Тегерек матып кеше булды. Рәхмәт егет. Шын күңелемнән барыгызга да исәнлек саулык телим. Yalnızım şundur deyip uylanma, bir kayşamız deyip utanma. Yaşarga verilgen ömürler, bәхет белән тулсын мизгелләр. Алганлар артка һич карама, хисләреңне җилгә ташлама. Җырлап яшигәле, гөрләп яшигәле, безнең гомер яңа башлана. Алганлар артка һич карама, хисләреңне җилгә ташлама. Җырлап яшигәле, гөрләп яшигәле, безнең гомер яңа башлана. Иман белән булсын күңелләр, шау шәшәктә тулсын гомерләр. Алыр ширдән Раббым сакласын, кайгы җиле ишеп катмасын. Алганлар артка һич карама, хисләреңне җилгә ташлама. Җырлап яшигәле, гөрләп яшигәле, безнең гомер яңа башлана. Алганлар артка һич карама, хисләреңне җилгә ташлама. Җырлап яшигәле, гөрләп яшигәле, безнең гомер яңа башлана. Кеше булып туган без җиргә, кеше булып калыйк мәңгегә. Яшәр чакта яшәп калыйкчы, бәхетләрне каршылап алыйкчы. Алганлар артка һич карама, хисләреңне җилгә ташлама. Җырлап яшигәле, гөрләп яшигәле, безнең гомер яңа башлана. Алганлар артка һич карама, хисләреңне җилгә ташлама. Җырлап яшигәле, гөрләп яшигәле, безнең гомер яңа башлана. Җырлап яшигәле, гөрләп яшигәле, безнең гомер яңа башлана. Безнең гомер яңа башлана. Җырлап яшик, көрләп яшик, дуслар. Гомер бит яңа башлана. Фируза Сибгатуллина. Татарстанның Казан артисты. Бик рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Килгәнегез өчен, сезнең шат елмаюлы йөзләрегез өчен, алкышларыгыз өчен мең рәхмәт. Рәхмәт безнең барыбызны да монда җыйган Фируза Сибгатуллина һәм аның командасына. Сәйдәш бию ансамблена көчле алкышлар. Әлеге концертны алып барган
Татар эстрадасының танылған жыршысы, алып барушы, радио алып барушы Уян Татар, иртәнге тапшыру алып барушысы Зөлфәт Зинуров. Зөлфәт Зинуров үзе. Һәм коллегам Рамил Шарафиев. Рамил Шарафиев. Рәхмәт яусыз җегетләр. Вакытыгызны табып килгәнегез өчен миңа. Үзеңә рәхмәт. Фируза Сибгатуллина. Рәхмәт. Зур рәхмәт дуслар. Исән сау өйләрегезгә кайтып җитәргә язсын. Кабаттан исән сау күрешүләр насыйп булсын. Рәхмәт сезгә. Исән сау гына өйләрегезгә кайтып җитегез. Матур гына йөрегез. Мәхәббәттә генә йөрегез. Бай булыгыз, таза сау булыгыз.